Xayrlı kun, hürmetli cemaat. Mine kimdir? Kızıksıngandır әлі. Нәрсе мен ол көрсеттім тігі. Хрустальдан сауытны. Хрусталь сауытын. Бұл міне біздің әтияни мархум 11 бала тауып, 10 бала өстірген 50 ел тұрдылар. Мен университет бітірген еліне қайтсам, сондықта алар бақтарына отыралар. Мен алардың документларын бірісін ашып қарасам, мен айтам бір айдан мы, 2-3 атнадан мы 50 ел тула екен алар тігі регистрация өздірғанға. Сталин шырында регистрация өздірған аралар. Менің анда абайым правкомда ішлеп, жетекші болып кеңеш берді. Кеңеш берді меңа. Айда аларындай тантаналы өздіректі юбилейларын деп. Шында мәдениет йортына ауылдашлар жиналды. Мен бір орысша айтмышы загадка дейлер бет, шуннан башлайсым келгені. Міне біздің әтияни ғұмырда, біздің көп еллар дәуірінде клуб ширкау, ілеккігі ширкауда болды. Шол бинасында. Шуңа біздің әтияни ғұмырында да бірді болмадылар. Қайда алайса болдылар алар деп. Мәселен, 50 еллығын юбилейін қайда өздірділар деп. Шулай қызықсыным деген, шынасында міне баштан шылтығы нені аңлатып жібердім де, хрусталь сауыт қаян келген. Шул мәдениет йұрты ір-яңа әлі бекалай. Ір-яңа неше енді 76 ел, 75 елдан 85-20 ел тұлған енді. Алар енді неше ел бойына тігі клуб ішлеген шақта ауылының татар яғында ешеділер. Ауыл советі аларға шол сауытны бүләк етті. Жетекшісі шунда. Бұл уақытта хрусталь біраз дефициті. Шунда енді ғұмырына енді біздің ауылын неше еллық дәуірінде, ауылымыздың ғұмырында бір тапқыр не барсы болғандыр. Татар тілінде тігі не енді тәржиме білен дубляж татар тілінде болды. Кино көрсеттілер. Абайымыз тігі правком жетекшісі болғаш, Оренбур өзек тігі үлка өзегінден сұрап алды татарша кино. Анда да еміш біліп алғанлар да алтын тойы деп. Білмегенлер енді алар мұсылман ғадәтлерінде, енді неше ғұрып ғадәтлерінде тәрбиеленген. Екеуі аларға келішмес шуны орыс киносын. Бүтәнлері болыр орыс киносын татар тілінде. Амынсы болмас деп. Анда шүнки Доронины білесіздер. Еще раз про любовь деген, амынсы нешіктір не. Ол кино бойынша тек яратасың мені, сиясың мені, мен сені сүйем, сиясың мені, мен сені сүйем. Тек шул караватта ятып шуны көрсеттілер. Мен айтам бұларға бірді қызық болмағандыр енді. Андай нәрсе алар ғұмырда андай нәрсені қарамайдыр, киноға бигрәк те өрмейдір. Аны шул тігі. Ол біздің ауылда татарлар шул тігі сусап ерділер неше еллар дәуірінде. Мен қатта киномеханик болған шақта да мені ұймада келмеді андай дубляжлар бола екен деп. Чөнки мен аны Оренбур шәһәренә барып
анда сонда алып кайтып күрсәтер идем. Без әле вакытында мин татар шите булгач авылынан татар телендә язгалаган идем. Hindistan kinoсын. Безнең күршедәге мәрхүм инде Наилә апа татар телендә икән дип кино шатланып, шунда шауып барган. 2 серияга акча түләп. Ул гомердә бармаган, амында татар телендә икән кино дип, чөнки мин татар ягы булгач, безне урыслар бик ачуланмыйдыр анда. Күне беткән татарларга. Шул булган икән ул татар телендә. Әле мин хатта бер вакытта әле Екатеринбург, ул Свердловск шәһәрендә университетта укып, журфакта монда килеп, татар газетында бераз әзрәк эшләп караган идем, каникул вакытындамы. Шунда апамда торган идем. Алар өйдә булмады, ал телевизорны ачсам, анда әллә инде бер криминал кино күрсәтәләр. Чита дигәндә шул татарча тәрҗемә иткәннәр дә күрсәтәләр икән. Ул вакытта да булган икән ул. Без аны белмәдек, кызганычка каршы. Шул белән милли мәдәнияттән мәхрүм итеп безнең халкыбызны шулай. Нәрсә әйтәсе килә? Әти-әни мәрхүмалар гомердә клубка йөрмиләр, чөнки анда теге бәлки ул беренчедән инде алар шул теге урыс телендә булгач. Мин уйлаган тигәндә Ширкау бит булган иске клубта. Ширкау булган элек. Шуңа менә шул теге клуб, безнең иске клубыбыз шунда урнашкан. Шунда ул йөрмидер, без балачакта барадырбыз. Менә Одессада 1-2 елны, кызганычка каршы мәрхүм инде абыйбыз. Ул балачакта сакауланып, хатта сөйлидә алмаган бабай янына килепме, әллә әтидәнме кинога байым дип сораган. Теге әйтә, барыйм дип сорасаң ди, шунда ди бирәм акча дигән. Шунда өйрәнгән теге рыны әйтергә. Без йөридек, шунда абыйларыбыз кич белән акча сораса, әллә Ширкау карауларга киттең дип мазаклыйлар, әти акча биргәндә. Ширкау карауларга киттеңме дип. Кайсы вакытта 20 тиен аз булгач, әллә 2 сыермы дип әйтәләр. Чөнки 2 сериялы булгач, 2 сыер дип алар телләре килешмидер. Андый нәрсәгә, шунага сыер дип, хатта безнең әни мәрхүм аннарда бит бүләкләгәннәр, мать героиня. Ул үзен әйтә алмыйдыр, мать героина дип әйтәләр. Шул көлкө инде, мать героина дип. Бер мазак кыласа да буладыр ул вакытта. Ул телевизорны шайтан күзгесе диләр. Әти абыйларыбыз барган инде. Әти мәрхүм ул теге мәсәлән бармаган, чөнки анда ул пропаганда гел, менә хәзер мин карап торам, Волга дигәнме, тагы нәрсә дигән. Шунда барыр гел, аны бабай әбидә җибәрмәгәннәрдер, чөнки ул урыслашып китер, балачакта аны хатта мәктәпкә дә җибәрми башлаганнар. Татарча биткәч укуанда революциядан соң. Шуңа аны җибәрми башлаганнар, урыска әйләнеп китәсен дип. Әти кайтканда, әни белән безнең әнисе белән урысча сөйләшә башлагач, бу урыс булып китәсен дип җибәрмәгән. Шуңа күрә мин карадым да бүген иртә белән Төнәвияны Волга дигән Сталин чорында чыккан. Анда пропаганда, алар аңлап торган иде. Бер ягдан татар телендә булмаган, икенчедән шундый пропаганда белеп торган. Ул үтрек дип. Ана газет мин вакытта район газетен, өлкә газетен укысам, ул әйтәдер, үтрек. Мен әйтәм, үтрек татар телендә сүзлектә карасам таба алмадым. Үтрек дигән казакча бар икән ул. Казакча сүз ялган, ягъни үтрек дип. Шул гел үтрек дип газеттә аңлаттырадыр. Дөрес тә булып чыкты, соңдан мин анда газеттә эшләгән чакта белмидер аны, бераз тәҗрибә алгач игътибар иттем. Хатта анда университетта укыганда белмидер. Күбесе пропаганда икән шул. Шуңа күрә, әгәр дә сез акыллыгыз булса, мин сездә акыл бар дип ышанам. Телевизор карыйсызмы, кино карыйсызмы, газет укыйсыз, журнал укыйсызмы? Аллаһ Тәгалә сезгә акыл биргән, шуны кулланыгыз. Кайда үтрек, кайда пропаганда аерып торырга сез тиеш җәмәгать. Шунага телим сезгә нәрсә дип әйтәләр? Ясным уме, твердой памяти. Шуны теләргә була инде. Вакыт узып бара, сау булыгыз, кызганычка каршы бетте инде.